Ханбике ничек яши икән безнең? Корбан фестивале үткәрү казанлылар өчен кирәк дип уйлыйсызмы? Казанлылар өчен түгел, дөнья өчен кирәк. Ничек соң сезгә Казан? Казан инде ул, әлхәмдүлилләh. Бүген 10 июльдә Казанның иң матур урыннарының берсе Горки паркында изге Корбан бәйрәме уңаеннан Корбан фестивале дигән гаҗәеп зур гаилә бәйрәме уздырыла. Күрегез әле нинди киң территориядә шәһәрлеләр һәм Казан кунаклары өчен рәхәтләнеп утырып концерт программасын карау өчен урыннар әзерләнгән. Хәләл ризык тәкъдим итүче кибетләр эшли, ә балаларга мастер-класслар һәм уеннар үткәрелә. Биредә җыелган кешеләрнең күплеге әлеге бәйрәмнең чынлап та әһәмиятле булуы турында сөйли. Бу бәйрәмнең рухын без дә тоеп, тәмле татлы ризыклардан авыз итеп йөрибез. Хәзер бәйрәмнең кыскача үзеген сезгә дә тәкъдим итәчәкбез. Сез бу бәйрәмдә кем буласыз? Шундый матур киемнәрдән. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мин Ханбикә. Әлхәмдүлилләh, бу Болгар мирасы. Керәсезме я кунакка? Әйдәгез, рәхим итегез әле. Ханбикә ничек яши икән безнең? Карагыз, менә монда нинди матур көзгем бар минем. Ә менә бу сезнең савыт сабалар, алар бөтенсе көмештәнме? Көмештән, көмештән. Чыннан да ул бит менә дин дигәч күп кеше яки башыны күтәрми намаз укуны күз аллый, яки мәсәлән туганнарын соңгы юлга озату, ягъни урысча әйткәндә все грустное. Ләкин дин бит инде ул безнең тормыш рәвеше. Ә тормышта җитди вакытларда була, уйнаган, шаярган вакытларда була. Пәйгамбәрбез дә шаяра иде, бәйрәм иттерә иде. Шуңа күрә кешегә ял кирәк, кешегә бәйрәм кирәк. Менә кичә бик күп корбаннар чалынды, әле бүген дәвам итә. Ул бит дөресен әйткәндә менә балаларга, менә бу балаларга, аларга сарык кирәкми. Алар ит ашамый күбесе. Бургерда булса гына инде. Аларга менә бу бәйрәм бик күңелле. Шуңа күрә без моны балаларыбыз өчен эшлибез. Алар менә башка елларны да сагынып көтеп алырдай булса иде. Ничек хәлләрегез сезнең? Әйбәт. Ничек сезгә бүгенге бәйрәм? Әйбәт. Монда безнең зона уеннар, Болгар уеннары. Болгар чорында алар күчмә халык булганнар, алар көрәшкәннәр, сугышканнар. Менә монда безнең уктан ату уеннары бар. Кылыч безнең тимбары инде. Тимбары белән сугышалар. Һәм тагында атлар бар. Атларда җөргәннәр, менә шундый уеннар әзерләдек балаларга. Алар да Болгар халкының тарихы белән танышсыннар һәм үзләре дә күчмә халыкның менә шул сугышчылары менә түз. Алар үзләре дә алар кебек хиссеннәр шулайрак. Рәхмәт. Бу зонада инде безнең ял урыннары әзерләнгән. Шулай ук безнең урыны әзерләнгән төрле уеннар, Болгар уеннары дип атала инде ул. Һәм хан шатыры, анда инде фотозона буларак ул безнең эшләп килә. Һәм әлбәттә инде тематик яктан Болгар мирасы ягыннан инде безнең әзерләнгән мастер-класслар, анда безнең бөтен килгән кунакларыбыз шундый матур йөзекләр ясый алалар, балдаклар ясый алалар, изүләр ясый алалар һәм инде браслетлар. Рәхим итеп сез дә катнашыгыз. Менә мин беләм, дөнья буйлап сабан туйнында кемдер кайнашып, оештырып йөрмәсә, ул да онытылыр иде. Шуның кебек һәрбер бәйрәмне аны кайнатып, кешеләргә җиткереп, аның әһәмиятен аңлатып, менә шулай кешеләрнең күңелләрен күреп, оештыручы кызлар, егетләр, апалар, абыйлар булмаса, ул популярлашмый үзе генә. Шуңа күрә Аллага шөкер, елдан ел арта. Киләчәктә Казанның берничә урынында да үткәрергә теләгебез бар. Шуңа күрә шәт иншалла эшләргә була. Апа, ничек сезгә бүгенге бәйрәм? Бигрәк матур. Әйбәт. Корбан фестиваленә елда киләсезме? Әйе. Возможности киләбез, әйе. Ничек сезгә бүгенге көн? Аллага шөкер, бик матур, рәхмәт. Бәйрәмгә дип махсус килдегезме? Әйе. Корбан фестивале үткәрү казанлылар өчен кирәк дип уйлыйсызмы? Казанлылар өчен түгел, дөнья өчен кирәк. Дөнья өчен бөтен кешелеккә кирәк. Кешене дингә чакырырга кирәк. Уттан котылуга чакырырга кирәк. Җәһәннәмнән котылуга чакырырга кирәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җәннәттә бөтен кешегә җитәрлек урын әзерләде. Менә шулай итеп дәгъват ясарга, чакырырга, кешелекне коткарырга кирәк уттан. Бик кирәк. Елны бер тапкыр шулай күтәрү бик күңелле, бик әйбәт. Рәхмәт, молодцы. Ничек сезгә бүгенге көн бәйрәм? Бик әйбәт, Аллага шөкер. Махсус килдегезме монда менә Корбан фестивале үткәрелүен белеп? Әйе, әлбәттә шуның өчен килдек. Менә бүген без шушының
тарихында беләчәкбез, ничек безгә, безнең шушы җирлегебезгә ислам килгән. Һәм шушындый бәйрәмнәр елдан ел тагын да зуррак, тагын да бөтен зур площадкаларда үтсә бигрәк әйбәт булыр дип уйлыйбыз. Нәрсәләр күрсәтәсез анда кулларыгызны балалар? Безгә дә күрсәтегез әле. Нәрсәләр ул? Браслетлар. Ничек сезгә бүгенге бәйрәм? Әйбәт, бик яхшы, Махсус килдегез. Әйе. Мен беренче тапкыр бunda. Казанда булган. Әйе. Сез үзегез Казаннан түгел? Бөгелмәдән. Ничек соң сезгә Казан? Казан инде ул, әлхәмдүлилләh. Ой, а что это вы тут такое делаете? У нас декорирование детских кошелечков из фетра. Можно выбрать по образцу. Дети выбирают наборчик, вырезают по контуру фигурки и приклеивают сами. Как тебе кошелечек твой? Нормально, красивый. Biz balışıkta evvel pesibiz. Balışıkta mene üzleri niteliler şunu şunlar. Balışık ol fantaziyini arttıra, kul tuyumlağını arttıra. Şuna göre balışıktan yasa bik faydalı. Balalarının fantaziyasını men ayrım ramkalarga koymayım. Üzleri niteliler şunu yasılar. Аннары сыңалар бу эшләнмәләрен алып китә дә алалар. Alıp gider. Бу балшыгынан катып китәме? Bu balışık gibi. Anna sanalarını bu yalılar iyice kaçmıştı hele şu icadı iş hele devam ediyor iyice kaçmıştı. Ничек соң сезгә бәйрәм? Махсус килдегезме? Әллә очраклы гына эләктегезме? Ялгыш кына? Bir yaktan da oynarrak kilgen şahmutana. Dostlar kilmeyenler elbet. Siz şахмат уйныйсызмы? Mene bit. Bu namim gireyim elli bine.